Әлхәмдүлилләһи раббил галәмин, ассалату вассаламу аля расулилләһи Мухаммадин ва аля алихи ва сахбихи әҗмәин. Аллаһ субхана ва тәгалә адәм баласын зәгыйфь буларак, көчсез буларак яратты. Хәтта һәрбер халәтендә тән, вөҗүд халәте булсын, нәфсани халәте булсын, һәр яктан зәгыйфь. Акыл мәсьәләсендә дә, мәсәлән, Аллаһ субхана тәгалә бөтен нәрсәне дә Адәм галәйһиссәламның үзенә өйрәтсә дә, Адәм баласы да шуны нәселе дә аны тотып алып бара торган булса да, ләкин бөтен нәрсәне дә белә алмый. Шуның белән дә бераз зәгыйфьлеге бар. Һәм инде тагын зарлана торган бер гадәте бар. Аллаһ субхана тәгалә әйтә, "Ва хуликал инсану дагыйфан." Коръәни Кәримдә без сезне көчсез иттереп яраттык. Зәгыйфьлектә яраттык. Ягъни сез э, белеп торыгыз. Нинди генә халәттә булсагыз да, нинди генә хәлдә булсагыз да, бөтен нәрсәне дә эшли алмаячаксыз. Бөтен нәрсәгезгә дә акылыгыз, идракыгыз җитмәячәк. Аллаһ субхана тәгалә нәрсә теләгән, шулай булачак. Иншаллаһ тәгалә. Ул белүче. Зарланма. Ни өчен зарланасың? Хәзер бүгенге көндә шушы җәйнең эсселегендә, мәсәлән, адәм баласы, ай, эссе, ай, субханалла, Алла субхана тәгалә шулай безгә шушылай кояш белән җандыра, игеннәр дә уңмас микән инде, яңгырлар да төшми, яки анда болай булырмы, тегеләй булырмы, Аллаһ Тәгалә үзе белүче. Кайсы җиргә, кайсы вакытта Ничек кояшы белән кыздырырга, ничек яңгырын яудырырга, игенне чыгарыргамы, ач калдырыргамы, тук булдырыргамы? Ла югайруллаһу би каумикум хәтта югайру би анфусикум. Аллаһ субхана тәгалә сезнең кавемегезне бөлгенлеккә төшермәс ди. Начарлыкка җиткермәс, арагыздан берән-сәрән кешеләр начарлыкка керешеп китмичә торып. Зарланмагыз, ди, Аллаһ Субхана Тәгалә әйтә. Аллаһ Тәгаләнең кушканын үтәгез. Үтәдегез исә, бөтен җәмгыятегез белән, арагызда, җәмәгатегездә булган кешеләр, һәрберсе дә Аллаһ Тәгаләнең кушканын, Пәйгамбәребез саллаллаһу алейһи сөннәте буенча тормышын алып бара исә, ул вакытта Аллаһ Субхана Тәгалә сезгә газапламас, авырлыклар китермәс, ачлыклар китермәс. Хәерле яңгырларын насыйп ит, дип сорагыз, ди. Җилләр булса, хәерле җил булсын, я Раббым. Болытларны монда китерә торган, шул болытлардан хәерле яңгырлар яудыра торган, шул яңгырлар да хәерле уңышны чыгарып, шул уңышлар да хәләл рәвештә хәерле бер файда бирә торган нәселебезгә, тормышыбызга, ватаныбызга, милләтебезгә, халкыбызга Аллаһ Субхана Тәгаләнең рәхмәтен җиткерә торган, хәләл ризык җиткерә торган шушындый уңышлар булсын дип Аллаһ Тәгаләгә дога кылыгыз ди. Һәрвакыт дога кылабыз. Һәрвакыт догада. Бигрәк тә бүгенге көндә кайбер кешеләр бик каты эссе дип бөтенләй үзләренең гаурәтләрен ачып бетерәләр. Аллаһ Субхана Тәгалә үзе дә күреп тора. Кешеләр алдында да бераз Сакланырга кирәк. Синең тирәңдә фәрештәләр йөри, башка төрле халыклар йөри. Ягъни бик каты эссе дип урамда инде әлбәттә гаурәтләрне ачып йөрү матур булмас. Ләкин инде кайбер кешеләр аңламыйдыр, бәлки шуны аңлап бетермидер. Аңлап бетермәгәннәргә Аллаһ Субхану ва Тәгалә аң, зиһен бирсен, тәүфик бирсен, һидаят бирсен. Әлбәттә, төрле кеше төрлечә кичерә мондый эсселәрне. Ләкин бер нәрсәне белергә кирәк. Ва нару җәһәннәмә ашадда харран. Җәһәннәмнең эсселеге, кызулыгы бөтен сез белгән эсселекләрдән кат-кат катырак. Шуңа күрә үзегезне саклагыз. Ку анфусикум ва ахликумун нара. Үзегезне дә, гаиләләрегезне дә саклагыз җәһәннәм утыннан. Чөнки ул бик каты ут, бик каты кыздыра. Монда бераз кызуга, эсселеккә түзеп тора алсак, әлбәттә, тегендәгесенә Аллаһ Субхана Тәгалә үзе күләгә ясар. Кыямәт мәйданында да һәм тегендә җәннәткә кертер ахирәттә, иншаллаһ Тәгалә. Әгәр дә инде кемдер ниндидер рәвештә барып, бүген эсселектән суга керим әле дисә, бу мөселманнар, үзен мөселман дип Аллаһ Тәгаләне таныган булган кешеләр, таный торган кешеләргә әйтә торган сүзләребез, үзегезне саклап, аулак җирләрдәрәк, кешеләрдән ераграк булган җирләрдәрәк Үзегезне сакларлык дәрәҗәдәге шушылай, әлбәттә, су кереп тә була, башкасын да эшләп була. Аллаһ Субхану ва Тәгалә түземлек бирсен, сабырлык бирсен, тәүфик, һидаят бирсен. Бер-беребезне ниндидер ачуланып, бер-беребезне кимсетеп сөйли торган сүзләр түгел. Раббым, тәүфик бир дип дога кылабыз. Әлбәттә, төрле-төрле кешеләр бар. Кемдер динне бик эчтән аңлап, үзен бик нык саклый, гаурәтләрен каплый. Кемдер әле ул дәрәҗәгә килеп җитмәгән, кемдер әле бөтенләй аның турында уйламый. Бөтенесе дә бер төсле Аллаһ Тәгалә каршында. Аллаһ Субхана Тәгалә тәүфик бирсен. Догалар кылабыз, Аллаһымма бу эсселекне бирдең дә, шуның артыннан бер хәерле яраулылак, бер шундый үзенә күрә бер Аллаһымма күңелләребез күтәрелерлек дәрәҗәдәге хайваннарыбызга да, хайваннар хакына да, үзебезнең хакларыбызга да хәерле яңгырларын насыйп ит дибез. Хәерле уңышлар чыксын. Үзебезгә дә, безнең тормышыбызда бу дөньядагы барлык корт, кош, барлык хайваннарга да Аллаһымма хәерлесен насыйп ит дибез. Аллаһ Субхана ва Тәгалә безгә түзәргә, сабыр булырга кушкан. Ва сабрун җәмил ди. Сабырлык бик гүзәл, матур нәрсә ул. Васбиру, васабиру. Сабыр булыгыз, сабырлыкны күз алдыгызда тотыгыз. Ва рабиту. Аллаһы Тәгаләгә мөрәҗәгать итегез һәрвакытта ди. Инналлаһа мәгас сабирин дип куя аннан соң бер аятендә. Аллаһ Субхана ва Тәгалә сабыр булган бәндәләрнең янында, аларга ярдәм итә ди. Раббәнә, һәрберебезгә дә сабыр булырга насыйп ит, я Раббым. Аллаһымма бу дөньяда аң, акыл, зиһен, тәүфик, һидаять бир барчабызга да. Илебезгә, көнебезгә, Ватаныбызга, я Раббым, хәерлесен насыйп ит. Раббәнә, атина фид дөнья хәсәнәтәү вә фил ахирәти хәсәнәтәү вә кина газабәннар. Аллаһумма.